Ни разу зашить мои алмазы. Буду перекалывать. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейді. Кодам умелись, истям И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыуын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру татарның бөек әдибе Габдулла Тукай иҗаты. Шагыйрьнең тормыш юлында булган кызыклы очраклар, Арча районы Кырлай һәм Кушлавыч авылларындагы Тукай музейлары хакында. Тик фәкать милләткә, хезмәткә мәхәббәт миндә бар. Минемчә монда ям да бар, ләззәт тә бардыр, тәм дә бар. Бу дөньяда ни бары 26 ел гомер яшәп, милләтебез өчен шиксез хезмәтләр башкарган мәшһүр әдибебез Габдулла Тукайның туына шушы көннәрдә 136 ел була. Яздан айырып булмый Тукайны. Язда килгән, язда ул янган, дип язган иде шагыйрь Рауил Фәйзуллин. Чыннан да, яз ул һәр вакыт Тукайны хәтерләтә. Шагыйрьнең туган көнендә, туган тел көнендә билгеләп үтелә. Ел сайын 26 апрельдә Казан үзәге бәйрәм рухыннан гөрләп тора. Шушы көнне сәнгатебез үсешенә зур өлеш керткән шәхесләребезгә Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премияләре дә тапшырыла. Тукай безне бала чактан Су анасы, Шүрәле әкиятләре, туган тел, туган авыл шигырьләре белән җитәкләп ала да, мәхәббәтне зурлаучы, гыйлемгә өндәүче, өмет тулы шигъри тәлгәшләре белән яшьлеккә алып керә. Алга таба тирән фәлсәфәсе, тормыш, яшәеш турындагы уйлары белән гомер көзенә озата. Шулай итеп, шагыйрь безнең белән гомер буе янәшә атлый. Габдулла Тукайның авыр бала чагы хакында һәркем яхшы белә. Кечкенә апуш дигәндә, аның кашык һәм икмәк тотып идәндә утырган рәсеме күз алдына килә. Тик шунысы кызык, Тукайның кечкенә вакыттагы фотосурәтләре сакланмаган. Дөресрәге, бала чакта ул бөтенләй фотога төшмәгән, чөнки ул чорда авылларда фотограф булмаган. Димәк, кечкенә апуш рәсеме художник фантазиясе генә. Шагыйрь 1903 елда 17 яшендә генә беренче тапкыр объектив каршына басарга җөрьәт итә. Ул фотога төшергә яратмаса да, архивларда әдипнең 2 дистәгә якын фотосурәте саклана. Әтерле рәссамнар фантазиясе белән тудырылган Тукай портретларының чиге юк. Талантлы скульпторлар иҗат иткән Тукай һәйкәлләре дә төрле шәһәр районнарының урамнарын бизи. Тапшыруыбызның бу чыгарылышын әзерләгәндә Тукай туган ямьле Арча ягын кайтып күрергә насыйп булды. Язгы көннең томанлы булуы да куркытмады безне. Иң беренче Кушлавычка юл тоттык. Биредә шагыйрьгә багышланган музей эшли. Кушлавыч авылы дөньяга Габдулла Тукайны тудырган авыл. Аның кайсы йортта туганлыгын күрү өчен менә шушы фотога күз салуда җитә. 1912 елларда аны беренче татар фотографларының берсе Кыйвам Карый Зөлфәкәр төшереп алган. Кызганыч, хәзерге вакытта йорт сакланылмаган, туганнары аны 100 сумга сатып, Тукай Җаек шәһәрендә яшәгәндә Тукайга җибәрәләр. Хәзерге вакытта нигез урынында менә шушы шымырт кына Тукай заманыннан калган шымырт кына үсеп утыра. Бу шымырт янына чыгып без дә Кушлавыч һавасын суларбыз әле, тик әз генә соңрак. Хәзергә Ләйлә ханымнан авыл тарихын тыңлыйк, Тукай эзләрен барлыйк. Кушлавыч авылында күренекле урынны 3 бүлеме дә сарыга буялган, яшел калай түбәле, сары манаралы мәчет тәшкил иткән. Бу мәчеттә Тукайның 7 буын бабалары муллалык иткәннәр. Тукайның әтисе Мөхәммәд Гариф 1864 елда Кышкар мәдрәсәсен тәмамлаганнан соң бу мәчеттә икенче мулла булып эшли башлый. Истәлекләргә караганда Мөхәммәд Гариф урта буйлы, кыңгырт чәчле, зәңгәрсу күзле, бик матур борынлы кеше булган. Инде сүзгә дә оста булып, купшы киенергә яраткан. Үзенең кара кырпулы, кара күл бүреген бераз кырын салып йөрергә яраткан. Инде аның бай китапханәсе булган, үзе дә кулдан күчереп язу белән шөгыльләнгән. Кызганыч, бүгенге көндә китапханәсе аның сакланылмаган. Инде 1930 елларда Мулла Иле дигән авылга алып барып, аның китапларын яндырганнар. Әтисенең яткәрләре сакланып калмаса да, әнисенең истәлекләре бар биредә. Алар музейның татар авылы йорты дип аталучы аерым залында саклана. Бу витринада безнең әнисе Тукайның әнисеннән калган мемориаль әйберләр, эш тәлинкә һәм бер чәйнек саклана.
Икенче тапкыр кияүгә киткән вакытта Биби Мәмдүдә вакытлыча улын Кушлавыш авылындагы ялгыз фәкыйрә Шәрифә исемле карчыкта калдырып тора һәм улы белән бергә шушы тәлинкәләрне дә калдыра. Беренче музей ачылган вакытта 1959 елда авыл халкы бу әйберләрне музейга бүләк итеп тапшыра һәм бүгенге көнгә кадәр алар кыйммәтле экспонатлардан санала. Тукайның балачагының ни кадәр аянышлы булуы һәркемгә мәгълүм. Ләйлә ханым да бу хакта сүз кузгатмый кала алмады. Тукайның балачагы кулдан кулга йөреп үтсә, 8 яшенә җиткәч, аны үз туганнары Уразки Җаек шәһәренә алдыра. Менә бу 2 катлы йортта Мөхәммәд Гарифның бер туган сеңлесе Биби Газизә яшәгән. Аның ире Галиәсгар Госманов безнең күрше авыл Түбән Сәрдә авылыннан булган, сәүдәгәрлек белән шөгыльләнгән. Тукайга нәкъ 8 яшь вакытында ниһаять туганнары аны үз гаиләсенә алдыра. Бу 2 катлы йортта Мөхәммәд Гарифның бер туган сеңлесе Биби Газизә яшәгән. Тукайны алып килер алдыннан аларның гаиләсендә 2 балалары вафат була. 11 яшьлек уллары Губайдулла һәм 5 яшьлек кызлары Мәрзия. Тукайны алып килгәннән соң аны Мытыгыя мәдрәсәсенә укырга бирәләр. Менә Мытыгулла хәзрәт Тукайның әтисе Мөхәммәд Гариф белән бергә Кышкар мәдрәсәсендә алар бергә укыганнар. Берничә тапкыр Мытыгулла Кушлавыш авылына кунакка кайтып йөргән. Язмыш әле Тукайны шушы хәзрәт белән Мытыгулла белән очраштырмаган булса, аннан бәлки шын язучы, шагыйрь, журналист чыкмаган булыр иде. Чөнки Мытыгулла аның шигырь язуга осталыгын күреп ала һәм аны гарус фәненә, шигырьне ничек итеп дөрес язарга өйрәтә. Бүгенгесе көндә Кушлавышта Тукай белән бәйле бер генә бинада сакланмаган, шушы нигез урыны гына бар. Әтисе биредә җирләнгән, аның кабере дә зур истәлек ролен үти. Тукайның туган нигез урынында 1956 елга аңа һәйкәл ачыла. Бу һәйкәл ачылу тантанасына язучылар, күп кенә артистлар кайта. Айрат Арсланов Тукайның шигырьләрен укый. Бу бюст ачылу тантанасына шулай ук Мытыгулла хәзрәт Тохфатуллинның яраткан кызы Галия Кайбицкая да була. Менә ул һәйкәл томан аша бар Кушлавышка ям биреп, биредә татар шигърияте тарихы саклануын дәлилләп, мәгърур генә утыра. Менә монысы мин бая вәгъдә иткән шымырт, ул да бит хатирәләр сакчысы. Язучылар язмышы хакында уйланганда иҗади хезмәт белән җан асрап буламы икән дигән сорау туа. Габдулла Тукай исә заманда иң кыйммәтле шагыйрь булып исәпләнгән. Язылган һәр шигырь юлы өчен аңа 50 тиен көмеш яисә алтын белән түли торган булганнар. Шагыйрь язмаларын гәҗит журналларга биргән вакытта төрле тәхәллүсләр кулланган. Бүгенге көндә галимнәр Тукайның 70-кә якын тәхәллүсе булуын дәлиллиләр. Алар арасында Кырмыска, Шүрәле, Тәртә башы, Дыгачы, бер фикерче, Бигусал, Болгар, Милләтче, Мәҗнүн, Мусафир, Хәйләсез, Шапансыз, Җен һәм башка имзалар бар. Шунысын да әйтеп бетәргә кирәк. Тукай татар, гарәп, фарсы, төрек һәм рус телләрендә ирекле аралашкан һәм язган. Бу бит гаҗәеп күренеш. Әлеге факт шагыйрьнең ни дәрәҗәдә гыйлемле, киң кырлы, акыллы шәхес булуын күрсәтә. Замандашлары сөйләү буенча Габдулла кием салымга артык игътибар итмәгән. Аның хакындагы истәлекләрдә шундый бер язма бар. Көннәрдән бер көнне шагыйрь базарда яңа пиджак ала. Ул 2 размерга зуррак булып чыга. Тик Тукайның моңарга исе китми. Бер дә кыенсынмыйча ул аны шактый озак киеп йөри. Әдип халык җырларын бик тә яраткан һәм аларны җыю буенча да ифрат күп эшләр башкарган. Шагыйрь 1910 елда Шүрәле тәхәллүсе белән имзаланган халык моңнары дип исемләнгән үз эченә 28 җыр туплаган китап та бастырып чыгарган. Габдулла Тукайның Казанда Болгар кунакханәсенең 40-нчы бүлмәсендә яшәгәне күпләргә мәгълүм. Әмма Тукай әлеге кунакханәдән тыш 1907 елда Сарай кунакханәсе номерларында, соңрак кыска гына вакыт Свет кунакханәсендә, 1912-1913 елларда Амур кунакханәсендә дә яшәгән.
Тукай ижатында мәхәббәт темасы тирән һәм нечкә. Аның тормышында эз калдырган хатын-кызлар берничә генә. Җаекта яшәгән елларында Тукайның ошатып йөргән 2-3 туташы булуын язалар. Һәм аларның барысының да исемнәре Фатыйма булуын искәртәләр. Ә инде Казанга күченеп килгәч, шагыйрь күңеленә һәм иҗатына йогынты ясаган туташлар исемлегендә бар тик Зәйтүнә Мәүлүдова гына була. Зәйтүнә Тукайның замандашы һәм дусты язучы Фатих Әмирханның туганы. Яшьләрнең танышуына сәбәпче кеше дә Фатих Әмирхан була. Алар нибары 3 мәртәбә очрашалар. Һәр очрашу кыенлык белән уза. Тукай я чыгып китә, я салкынлык күрсәтә. Ләкин бер кичә алдыннан ул Зәйтүнәгә контрамаркамы, билетмы бирә. Очрашырга сөйләшәләр. Тик очраша алмый калалар. Зәйтүнә Казаннан күченеп киткәндә дә Тукай аны затырга килмәкче була. Әмма сынга кала, пристаньга төшә алмый. Тукай Зәйтүнәгә һич кенә дә битараф булмаган. Тик сәламәтлеге күзендәге актабы аркасында мәхәббәт хисләрен куертудан үз-үзен тыйып торган. Кушлавыш белән бер рәттән Тукай иҗаты өчен Кырлай авылы да зур роль уйный. Юкка гына аның ничә шигырендә әлеге авыл исеме чагылыш тапмагандыр. Биредә безне Дамир Зиннәтулла улы каршы алды. Кырлайыбызда Абдулла Тукайның менә шушы музей комплексы пәйда булуга безнең иң беренче без Әхмәт Фәйзигә бик тә рәхмәтле, чөнки ул менә сугыштан соң иң беренчеләрдән булып безнең Кырлайга килеп Тукайыбызның тормышын һәм иҗатын өйрәнә башлый. Ул вакытта Тукай белән уйнап үскән аның чырдашлары исән-сау була, хәлфәсе исән-сау була. Алар белән очрашып, шулай сөйләшеп, ул шушында күп кенә тапкырлар командировкада була һәм инде үзенең Тукай романын яза. Авыл халкы үз чиратында Әхмәт Фәйзигә гозерен белдерә. Китапханәбез дә, мәктәбебез дә юк, безгә булышыгыз ди. Әхмәт ага төрле органнарга хатлар яза, Мәскәүгә кадәр барып җитә. Һәм максатына ирешә дә. Бүген Кырлайда мәктәп кенә түгел, искиткеч матур музей, ял комплекслары да бар хәтта. 1976 елны күрәсез нинди матур бина. Менә шушында монда басу була, бер нәрсә булмый. Шушы басуда Ия елгасы буенда Бакый ага урманчы проекты буенча менә шушындай матур бина төзелә башлый. Һәм 1979 елны ул инде үзенең экспозициясын һәркемгә ачыла. Ача һәм дә шул көннән бирле инде без бер көндә ябык торган юк. Шул көннән бирле эшлибез, туристлар кабул итәбез, Тукайыбызның иҗатын һәм тормышын сөюче милләттәшләребезне кабул итеп, һәркемне шулай матур гына эшләп киләбез. Әхмәт Фәйзидән тыш Бакый урманчы да Тукай музее өчен зур өлешен кертә. Аның сынын гына ясап калмый, Тукай әсәрләре геройларын эзләп Кырлай урманнарына да сыкланып йөри. Менә безнең шүрәлеләребез, Бакый урманчының иҗат җимеше, ул шушы безнең музеебызны төзегәндә башыннан ахырына кадәр идарә итә төзелеш белән. Серле Кырлай табигатьне сакланып, Ия елгасының талгын гына агышын тыңлап, язгы кошлар сайравына әсәрләнеп, шагыйрәнә күңел төшенчәсенең мәгънәсенә төшенгәндәй буласың. Ул арада томан да азрак тарала төште. Менә ул безнең мәхәббәт чыршыларыбыз, булар бөтенесе дә исемле. Булар безнең Абдулла Тукайыбызның премиясе лауреатлары на багышланган аллея бу. Һәм дә инде бу чыршыларның күбесен үзләре утырткан лауреатлар. Күбесен инде үзебез утыртып, һәрберсенә шулай исем биреп, без аларны карап, саклап торабыз. Кырлай музее үзенчәлекле, табигаты да, урыны да, кешеләре дә, биредәге тынлыкның да мәгънәсе бар сыман. Абдулла Тукай каян көч алган, кыска гына гомердә ничек шул кадәр иҗат итеп өлгергәндер, әйтүе кыен. Шагыйрьнең үзе исән чакта ук 22 исемдә 46 китабы нәшр ителгән. 1917 елга кадәр Тукайның 72 китабы 221,900 нөсхәдә басылган. Тукай вафат булган көнне Казанда рәсми булмаган матәм көне игълан ителгән. Шәһәрдәге кибетләр, заводлар эшләүдән туктап торган. Фабрикаларда кыска эш көне игълан ителгән. Бу көнне мәктәп мәдрәсәләрдә укулар туктатылган. Ул заман өчен хатын-кызларның зиратка баруы тыелган булуга карамастан, Татар хатын-кызлары гимназиясе җитәкчесе Фатиха Аитова укучы кызларга Тукайны күмәргә барырга рөхсәт иткән. Тукай вафатыннан соң Казанда тышлыкларына Тукай сүрәте төшерелгән кәнфит, шәм, сабыннар чыгара башлаганнар. Тукай музеендагы экспонатлар арасында шагыйрь сүрәте төшерелгән кәнфит тышлыгын әле дә күрергә мөмкин. Әлеге кәнфитләрне
Казан сәүдәгәре Вәлиулла Ибрахимовның Шамил йортында урнашкан Альфа кондитер фабрикасы чыгарган. Шагыйрьнең вафатыннан соң аның йөзеннән гипс битлек төшереп алынган. Бүгенге көндә ул Казандагы Габдулла Тукай әдәби музеенда саклана. Үз вакытында Дәүләт музеенең әдәби экспозициялар бүлеге хезмәткәрләре, сынчылар Садрия Хун һәм Бакый Урманчы битлекне өйрәнеп, аның чыннан да шагыйрьнең йөз чалымнарын тулысынча күчерүен белдерә. Бакый Урманчы гасыр башында мондый битлекләрне гадәттә Казан университетының медицина факультетлары студентлары төшергәнлеген хәбәр итә. Шагыйрьнең йөзеннән гипс битлек төшереп алу хәстәрен кем оештыргандыр билгесез. Шунысы анык, Тукайның якын дусларыннан бере аның кадерле чалымнарын киләчәк буыннар өчен саклап калырга теләгән. Бәлки Фатих Әмирхандыр. Чөнки 1926 елга кадәр, ягъни Фатих Әмирхан вафат булганчы, бу битлек аңарда сакланган. Казан шәһәрендә Габдулла Тукайның 3 һәйкәле бар. Аның берсе Тукай исемен йөртүче скверда, икенчесе Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры бинасы янында, һәм өченчесе шагыйрьнең җәсәде күмелгән Яңа Татар бистәсе зиратында. Кырлай музейында кыйммәтле экспонатлар байтак. Музей хезмәткәрләре безнең өчен кадерсез экспонат була алмый дисәләр дә, миңа калса биредәгеләре аерым игътибарга лаек. Чөнки алар Тукайның иҗаты белән бәйле. Тукайыбыз Уральскидан 1907 елны Казанга килә. Ул Казан турында хыяллана инде. Уральскида яшәгән вакытта Казанга үзенең шигырьләрен җибәрә. Менә Галиаскар Камалны күрәсез. Ул Ялт-ел журналының редакторы була. Biz аны күренекле драматург дип беләбез Галиаскар Камалны, шулай бит. Ул беренче менә редактор да була. Һәм дә менә шушы Ялт-ел журналында Тукайыбыз Уральскида яшәгән вакытта ул үзенең шигырьләрен җибәрә торган була. Галиаскар Камалны бастыра һәм гонорарны кире шул адрес буенча җибәрә торган була. Һәм иң беренче Тукайыбыз Казанга килгәч, шул адрес буенча килә Ялт-ел редакциясенә. Һәм дә инде ул вакытта Галиаскар Камал стил артында нәрсәләр язып утырган була. Тукайыбыз ишекне шакып керә. Галиаскар Камал булай карый да инде, тагын язуын дәвам итә. Шуннан Тукайыбыз якынрак килеп, "Афу итегез, мин Габдулла Тукаев, мин сезгә үземнең шигырьләремне җибәрә торам, без сезнең иҗатташ дуслар" дип шулай әйтеп, үзен таныштыргач, Галиаскар Камал урыныннан торып, башта ышанмый инде, шуңа урыннан торып, Тукайыбызны кочаклап ала. Син менә инде безгә шундый мәгънәле, матур шигырьләр, юмористик филитоннар җибәрүче. Мин сине бит синең шигырьләргә караганда 2 метрлы шундый зур баһадир гәүдәле җегет дип тора идем дип шулай дип әйтә. Тукайыбыз безнең дәрестән дә кичкенә генә буйлы, ябык кына шундый була инде. Һәм алар менә шулай беренче тапкыр очрашып, һәм Тукайыбыз гомеренең ахырына кадәр Галиаскар Камал һәм аның журналлар Ялт-ел белән иҗат таш дуслыгын изми. Тукай Ялт-ел белән генә түгел, башка газета журналлар белән дә хезмәттәшлек иткән. Мисал өчен, Әл-Җәдидтә, Фикер газеталарында шигырьләрен бастырган. Имза урынына үз тәхәллүсләрен калдыра ул. Шүрәле, Апуш, Ятим, Терсәк, борын исемнәре астында иҗат итүе билгеле. Камил Төхвәтуллин белән дуслашып китә. Һәм алар менә 1905 елгы революциядән соң Уральскида менә шушындай типографический станок арендага алып, типография арендага алалар Уральск дигән, һәм дә татарча газетлар чыгара башлыйлар. Тукайыбыз шушы типографияда наборщикта, корректорда булып эшли, бөтенесен кулдан, менә монда хәреф кассалары бөтенесен күрәсез. Бөтенесен кулдан җыярга кирәк. Менә шушы кысаларда хәрефләрне һәрберсен җыеп, аннан соң шушы кара буяуга манып тәгәрәтеп, һәм өстенә аппак кагаз куеп, чистасы белән тагын бер тәгәрәтеп алгач, шын газет чыга. Һәм инде аны Тукайыбыз башта тикшереп чыга, инәсеннән җибенә кадәр хәреф хаталары калмаганмы, хәрефләр төшеп калмаганмы икән дип, һәм дә инде хәрефләр төшеп калган булса, яңадан да төзәтеп, һәм тиражны чыгара торган булалар. Музейда шушындый үзенчәлекле экспозиция да бар. Биредә Тукайның әсәрләре бисер, киез, агач кебек материаллар ярдәмендә җанланган. Буларның барысында Тукай иҗатына гашык бер гаилә ясаган. Шушының белән ямьле арчаягына булган сәяхәтебез ахырына якынлашса да, аның иҗатына карата хөрмәт кимемәде. Киресенчә, күңелләрне канатландырып, яктылыкка, киләчәккә өмет уятты. И туган тел, и матур тел,
әткәм-әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Туган телебезне юкка гына Тукай теле дип йөртмиләр. Чөнки туган телнең әһәңен, ямен саклауга, милләтнең аңын, рухын үстерүгә шагыйрь үзенең җанын багышлаган. Киләчәктә дә Тукай безнең белән янәшә атлар, иҗаты әле күп буыннарны тәрбияләр дигән ышанычта калабыз. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген татарның бөек әдибе Габдулла Тукай иҗаты, шагыйрьнең тормыш юлында булган кызыклы очраклар, Арча районы Кырлай һәм Кушлавыч авылларындагы Тукай музейлары хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Йыратыр вәшеч майялынан. Буда, иркан. Чаваш челги бурчухне тенже путмейді. Куда мумелис, истямуки. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.